Бәйрәмнәребезне матур итеп, иминлектә үткәрсәк иде. Басу-кырларда яшел хәтфәдәй күтәрелеп килгән игеннәребез шаулап үссеннәр, алтын көзләрдә мул уңыш биреп, безне тагын бер кат шатландырсыннар. Сабан туйларын яхшы кәефтә үткәрик, бәйрәмнәребез мөбарәк булсын! Шушы матур бәйрәм көнне барыгызга да саулык, сәламәтлек, бәхет һәм иминлек телим.